Рәхмәт сиңа, дөнья, рәхмәт тормыш. Яшәү яме минем язмышым, шул бәхетемне эзләп юлга чыктым. Шул бәхетемне эзләп барышым. Саумы, дөнья, саумы дус ишләрем, саумы бергә дөнья кырганнар, саумы җиһан, саумы, эй Казаным, яшәү ямем монда туганнар. Яшәү ямен читтән эзләмәдең, син милләтнең бөек бер кызы. Гади дә син, әмма бик грур да, татарның син якты йылдызы. Кеше бәхетеннән көлләшмисең, кеше бәхетеннән көлмисең, көзен чәчәк аткан гөлләр күрсәң, яз килгән дип шаулап йөрмисең. Юк, син кеше бәхетеннән көлләшмисең, кеше кайгысыннан көлмисең. Таңнарының да төнгә авышканы,
жаулап ер минни. Әйе, өзінің Яшәү яме китабының авторы. Әйе, Тәмле болсын китабының авторы. Тәмле болсын рестораннар жилтәре хуҗабикәсе. Татарстанның атказанган халыкка хезмәт күрсәтү өлкәсе хезмәткәре Резидә Кыям кызы Хөсәенова. Резидә Кыям кызы Хөсәенова. Халкың бүген җыелган Резидә ханым. Күрсәнә. Бүген яшәү ямен татып яшәгән шушы матур мөлаем ханымның табынына тәмле булсын дигән теләктә күпме дусларың җыелган. Рәхмәт халкым, рәхмәт Казаным. Рәхмәт дусларыма. Менә шулай минем бәйрәмемә килгәнегез өчен олы рәхмәтем. Әлбәттә, яшәү ямем, бәхетемне мин Казанымда таптым. Әйе, бәхетен, яшәү ямен ул сезнең белән тапты. Сезнең белән. Сезнең белән. Төшләреңә кереп синең, очар идем күкләрдә.
Резиде Хусейнова. Шынында Резиде ханым. Матур шешектер бүгін матур гүллер бары тек сіздің үшін. Рахим етігіз Күжәбикенің өз күні тапшыры келі бұл гүллеріні. Бұл гүллер шынды матур. Нәқ өзігіздің кісман. Құда. Көп мі достар, көп мі туғанар жиылалар бүгін шынында. Рахмет. Бірігіз мейде болышым сізге. Резиде ханым, тәмлі болсын әлі бүтін нәрседе. Сіз кер вақытта да қонақларыны жиғанда, табыны қызартына отыртқанда, тәмлі болсын дейіп тілерге яратасыз. Міне менде бүгінгі кешегізді тәмлі болсын, емлі болсын дейесім келі. Әйе, емлі болсын, тәмлі болсын дейесім келі. Шыннан да, сен бәқітіңні яшау емінде таптың. Сен достарыңны, туғандарыңны яраттың. Иліңні, милләтіңні яраттың. Қибылаңны, қазаныңны сүйдің. Білесің бі? Халқын яратқан, милләтін яратқан қызын ел яратты. Һәм бүгін сені дәулетіміз өзі зорлай. Өзі. Сәлемләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасының мәдәният министры Ирада Хафизҗан кызы Аюпова һәм Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасы рәисенең беренче урынбасары Ринат Зиннур улы Закировны чакырабыз. Рәхим итегез, хөрмәтле кунакларыбыз, сезне бәйрәм төренә чакырабыз. Сәнмесіз, хөрмәтле Резиде ханым, хөрмәтле тамашачылар, сезне Татарстан Республикасы мәдәният министрлыгы исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән сезнең шундый зур бәйрәме белән котлыйм. Беләсезме, сез үзегез бүген күп сүзләр бәхет турында әйттегез. Минемчә, кешенең иң зур бәхете ул гаилә бәхете. Һәм татар җыры, татар milli ризык, ул безнең милләтебезнең, мирасыбызның һәм мәдәниятебезнең зур өлеше. Мин сезгә чын күңелдән гаилә бәхете телим һәм киләчәктә дә сез шундый рәхәтләнеп сәхнәгә чыгып бөтен халык арасында үз иҗатын күрсәтегез, иншалла, ышанам. Һәм рәсми сүзләр бүген кирәк түгел. Бер генә рәсми сүз, ул официальный документ о награждении медалью Республики Татарстан за доблестный труд, указ президента Республики Татарстан. Наградить медалью Республики Татарстан за доблестный труд, за большой вклад в сохранение и развитие культурных традиций татарского народа и активную общественную деятельность Хусаинову Резиду Киямовну, индивидуального предпринимателя. Сезне котлый, исәнлек, саулык һәм киләчәктә дә бергә эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Резиде ханым, газиз милләттәшләр, без сәхнәдә бүген чын хатын-кыз бәхетен күрәбез. Хатын-кыз бәхетле булсын өчен бик күп кирәк. Шул вакытта аз гына да җитә. Үзенең якыннарыннан җылылык булса,
Халкыбыздан жылылык булса, бүгенге залны тутырып килгән халкыбыз жылылык булмаса килмәс иде. Менә шуларны бөтенсен бергә җыеп уйлаганда, Резида ханымның бүген чын бәхетле тоеп, эшләгән эшләрем кабул булсын, эшләгән эшләрем халкыма булсын дип әйтерлек урыны бар. Без Бөтендөнья Татар конгрессы инде күп еллардан бирле халкыбызның бик күп сыйфатларын барлап, төрле юнәлешләрдә эшлибез. Шуларның арасында иң-иңнәрендән дип әйтергә кирәк, халкыбызның визит карточкасы булган татар ашлары. Ул гомер-гомергә халкыбызда булган, күп гасырлардан безнең татар ашлары, аның байлыгы бүгенге көннәргә кадәр килеп җиткән икән. Димәк, бу халкыбыз тарафыннан бик зур дәрәҗәдә башкарылган эшләрнең нәтиҗәсе дип саныйм мин. Менә шушы халыкның ул иң асыл сыйфатларыннан бу хатын-кызлар белән бәйле татар ашлары, татар милли киемнәре, татарның гореф-гадәтләре, татарның дине, булар барсы да безнең милләтебезнең төрле яктан караганда асыл сыйфатлары һәм аларны саклау менә халкыбызның уллары, кызлары җилкәсенә төшә. Менә шуларның иң-иңнәреннән ашны әйбәтләп, тәмле итеп пешерер өчен жанның тыныч булуы кирәк, жанның чиста булуы кирәк һәм үзең эшләгән эшне яратырга кирәк һәм кемгә дип пешерәсең, халкыңны шул хәлле яратырга кирәк, чөнки шулар булмаганда азык ул тәмле була алмый. Шуның өчен дә Резида ханымның бер бәхете менә шушы сыйфатлар белән карагыз сәхнәдә. Ул үзенең ниндидер бер серлелеге белән халкыбызга хас сыйфатлар, ул затлылык, ул ниндидер сабырлык, менә булар барсы да аңа хас. Шул вакытта әлбәттә тоткан җирдән эзә торган характерда бар инде, ансызда булмый. Шушы әйберләр, шундый зур эшләрне башкарыр өчен характер булмаса, аны башкарып булмый. Резида ханым, бик күп җирләрдә без татар ашларны, рестораннарын булдырыр өчен тырышабыз. Һәр шәһәрдә бүгенге көндә Рәсәй киңлекләрендә 30дан артык татар рестораннары бар, татар ресторанын тотучылар бар. Менә сез шуның Казаныбызда, үзәгендә рестораннар селтәре булдырып, менә шушы халкыбызга, килгән кунакларга татар ашларын тәкъдим итеп яшисез. Аны телевидение аркылы зур күләмдә, зур масштабта реклама ясыйсыз, халыкка җиткерәсез. Менә шушы эштегездә уңышлар телибез һәм әлбәттә без быел үткән декабрь аенда bütün җирләрдән, дөньядан татар ашларын әзерләүчеләрне җыеп Казанда бик зур сөйләшү оештырдык. Безнең теләгебез менә киләчәктә шушындый кафеларны, шушындый рестораннарны тотучылар, шушы эш белән шөгыльләнүчеләр артсын иде дигән. Чөнки татар ашлары булган җирдә халкыбыз үзенең рухын саклаячак, үзенең милләтен, татарлыгын саклаячак. Уңышлар телибез сезгә һәм әлбәттә Бөтендөнья Татар конгрессыннан бүләк. Тагында татар чәен менә шушы чәй самовар артына утырып, туганнарыгыз белән, якыннарыгыз белән, килгән кунакларыгыз белән гәпләшергә язсын. Шушы чәйне тагында иң югары ноктасына җиткереп, халкыбызга яңадан җиткергә язсын дигезгә. Амин. Шундый зур бүләкләрегез өчен һәм шулай ылылаганыгыз өчен мин бер гади кыз гына. Сез халкым кызы Резида ханым, туктагыз, ашыкмагыз. Әле бүләкләрнең тагын берсен сезгә тапшырырга рөхсәт итегез. Бүген сезне шушы матур бәйрәмегез белән тәбрик итеп, сезгә яз гөлләрен бүләк итәләр. Ул безнең якташларыбыз да һәм бик хөрмәтле гаилә. Зөлфия ханым белән Радик Рәүф улы Гизатуллиннар. Кыдагыйларыгызның бүләген дә шушы мәлдә табынга чыгарырга рөхсәт кылыгыз. Рәхим итегез. Бу гөлләр сезнең өчен.
Гыйзатуллинар гаиләсенең матур гөлләре сезнең өчен рәхмәт сезгә. Чынында, хөрмәтле Резида ханым, сез бәхетне читтән эзләмәдегез. Һәм бүген сезне котларга килгән, бәхетегезне мәңгелек булсын дигән теләктә килгән тагын бер кунагыбызны чакырыйк. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты, профессор Венера Ганиева. Венера Ганиева, Резида Хусейнова. Резида Хусейнова. Әйдә жан кисәгем, келәлі мұнда. Менә кішіні яқыннан біләсің кейсе, сәфәрге шық дейлер. Насип болды бізге Америкаға барыға.
Лос-Анджелеста болдық, Сан-Францискода болдық, Нью-Йоркта болдық. Не үшін бардық? Сабан тойға бардық. Мына шында енді Резидекай, енді өзінің алтын қолы хужабика боларақ, енді bütün кішілеріне таң қалдырды, шақ қаттырды өзінің тәмнүшкәлері білен. Әлі бір вақытны ұт юқ. Не ішлерге? Мұнда ұзақ ойлап тұрмады Резиде. Анда мангал бар еді. Әйдәгіз әлі тезірек көбірек аны яндырғыз деп, шында табаны қойды да, майда шыжылдатып, пәрәмәшілер жары кеттіп, қыздырды. Міне, мен мұнда енді мені Резиданың бек көп әйтегенді сыйфатлары әсер етті. Ол енді матур бет енді шо қадар. Әйе. Шул қадарды ашық езілді, шундай кең көңілді, шундай коммуникабелді енді. Мен мұнда шундай сөздер айта алам. Резида білән Америка ғана түгіл, разведкаға да барып бұла. Әйе. Жан кесәгім, мұна сенің шушы ижатқа, жырға тартылуың бізні тағы да яқын айтты. Аның мұңлы тауышы. Мен сеңа келешекте нәрсе тілейм. Әлбәттә менә дусларың, туғанларың, якыннарың, балаларың белән туғанлык, дуслык җепләрен үзмичә озак еллар яшәргә язсын. Сен безгә бик кирәк. Барыбыз да аннары банкетка барабыз. Ресторанга чакыра. Резидакай. Исән сау бул, ям. Медалың бик килешеп тора үзеңә. Афәрин. Венера Ганиева, Резида Хусейнова. Менә ул хатын кызлар. Менә ул яшәү ямында бәхетләрен туя белеп яши белгән хатын кызлар. Бәхет. Юкса бит гади генә бер төшенчә, кичкенә генә бер исем. Бәхет. Ә күпме мәгънә ята. Бәхет. Әйтәле күпәле, сөйләшеп бергәләп, бу кадәр күбешеп, армысың син ничек? Син кем? Мин Бәхет. Бәхет? Әйе. Син шундый матур. Кая барасың? Кая шикрала, шунда барам. Кемне эзлисең? Мин бер кемне дә эзләмим. Минем үземне эзлиләр. Әйдә алайса, уйныйбыз. Нәрсә уйныйбыз? Кашышлы уйныйбыз. Әши пеши әни күлмәк үлши анда шипшик, мында шипшик, куна шада сикыршик. Мин сен тотам! Мин сен тотам! Һәм бәхетле булам! Бәхетле булам! Мин сине тотам! Бәхетле булам! Чыннан да, әле бит барысы да кичәгенә кебек иде. Кичәгенә кебек Кыям абый белән Сәгадәтнең гаиләсендә 6нчы балалары туды. Кыз бала. Авыл өстеннән тиз арада хәбәр йөгереп узды. Кыямның кызы бар. Ишетәсезме? Сәгадәт 6нчыга кыз тапкан. Эй, Ходаем, биргәнеңә шөкер. Гаиләдәге өлкән карчык намазлыгын җәйде дә кыблага карап дуга кылды. Раббана атина фи дунья хасанат. Я Ходаем, биргәнеңә шөкер. Сәгадәтемнең 6нчы баласы туды.
Üç malay, iki kızdansın. Kiyevim, kıyamam bilen. Altıncı balalarını alıp kaytılar. Göreyim de kız bala buldu. Mihribanlığı bulsun idi bu bala. Tevfikliği bulsun idi. Jidi bu ata babamızdan kilgen neslimizin bir gururluğu bulsun idi. Bəxtli bul balam, bəxtli. Ay, Allah'ı Teala seni zor buləgi bilen buləkledi balam. Tırmış bir de. Lakin unutma, tırmış ol bir sınav. Su tübünde tırıp bula. Susamışa, sulamışa. Esin bala, tüzümlü bul. Bu dünyada yaşayıp kara. Yığılsan da kayşağında. Yılamışa, abınsan da yaşayıp kara. Yılamışa, yılamışa. Tataristan'ın atkazanan artisti Rezile Hanım'ın yaktaşı Rafael Latifov. Kızıkla ağırlıkta kılıça Bir de tügül çıktın yandanıdan Ömürde bit vakıtlışa diyen bülek Şuna göre hemmesine düz gerek Ömürde bit vakıtlışa diyen bülek Şuna göre hemmesine düz gerek Ömürde bit vakıtlışa diyen bülek Şuna göre hemmesine düz gerek Tırmış üzeti şükmezke irettir şul Yaşar için yüreklerini kıyrettir şul Sınalsan da sınatmışa alga adıla Su üstünde yıldız olup yaşap yatıma Su astında durup bula susamışa Kaygıga yüzüp para yılamışa Su astında durup bula susamışa Tırmışta tüzüp para yaratmışa Su astında durup bula susamışa Kaygıga tüzüp para yılamışa Yıllarından irte olsa tüzümle bol Yazmışlığın da sınavına şıkamlı Başlarına gurur tutup alga varsın Yaşayına süyüne lezzet tapsın Başlarına gurur tutup alga varsın Yaşayına süyüne lezzet tapsın Ömürde bit vakıtlışa diyen bölek Şuna göre hemmesine düzü gerek Ömürde bit vakıtlışa diyen bölek Şuna göre hemmesine düzü gerek Tataristan atkazanan artisti Rafael Latifov. Rahmet. Yaktaşım Rezide Hanım'ны бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Уңышлар. Рахмет. Білесің бе, достым? Менә шул бәхет белән качышлы уйнап үскән кечкенә генә кыш чыннан да әкияттәге сыман көн үсәсен, төн үсеп, бик тиз буйга җитте. Туган авылы Вольнистанда 8 классына күрше Янтуган авылында урта мәктәпне тәмамлады. Казан кооператор техникумына өлгереп җиткән озын кара чәчле, кыңгырт күзле татар кызы бәхет сукмагына юлга чыкты.
Kazan, Qarşa, tağın bir kızın kile. Avul kızı. Kazan, anın kremli. Simbike manarası. Akkirmene. Kız birinci tapqır tramvayga o'tirdi. Eydi, Rahimit, avul kızı Kazanın seni karşı aldı. Kazan Trio Ensemble. Kazan Trio Ensemble. Ey, Kazan şul indi ol. Kız nice yıl içinde özünün bulaşak ömrünün şuşunda bağışlar deyip kim oylagan. Nәк менә студент yıllarında ук ул бик тә башкаларны ярата гашыйк була. Һәм менә монда укыган вакытта үзенең һөнәрен үзләштерә. Günler aylar bilen örülüp diplom alır gün kelip җитте. Оң кулына диплом, сол кулына эшкә юллама тапшырылды. Юллама кая? Юллама күндә канытымган. Шушы яшел ширемнәрендә тәүге тапкыр тәпи атлап киткән туган төбәге. Бу ага! Һәм инде шулай бүген дуслар шулай итеп, сәламләү өчен туган ягыннан килгән кунакларны чакырасыбыз килә. Сүз Буа муниципаль районы җитәкчесе Ранис Рәфис улы Камердиновка бирелә. Һәм без Хуҗабикә үзен монда чыгуын сорыйк. Хөрмәтле Резида ханым, сезне әйдәгез. Табын түренә чакырабыз. Резида Кыям кызын да чакырыйк. Резида ханым. Хуҗабикәне чакырабыз.
Кунакlar, туганнар, хәерле кич, Резеда Киямовна. Сезне истәлекле вакыйга белән, юбилейгыз белән котлыйбыз. Һәм йөрәк түреннән чыккан иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Сезнең кебек үч чырыңнан алдынгы карашлы, кыю, тәвәккәл һәм биек тә булдыклы кеше сирәк очратасың. Сезнең масштаблы эшләргә һәм төрле истәлекле вакыйгаларга бай булган хезмәт һәм тормыш юлыгыз якты илгә итеп алырлык. Меңнәргә үрнәк булырлык. Гомерегезне яраткан эшкә багышлап, үзегезне компетентлы, тырыш һәм намуслы хезмәткәр, яхшы белгеч, сәләтле оештыручы, остаз тугрылыклы һәм ышанычлы иптәш булып таныттыгыз. Сезне ярдәм белән татар милли ашлары турында бөтен дөнья белде. Ресторан бизнесын үстерүгә һәм өлеш керткәнегез, һөнәри осталыгыз өчен сез Татарстан Республикасының атказанган халыкка хезмәт күрсәтү өлкәсе хезмәткәре дигән югары дәүләт бүлегенә лаек булдыгыз. Сезнең кебек энергиялы, тик торырга яратмаган, чын хатын-кыз булган кеше өчен бүгенге юбилей үткәннәргә нәтиҗә ясау һәм алга таба планнар кору вакыты. Ул планнар гаять зур булырга тиеш, чөнки аларны тормышка ашырыр өчен сезнең барлык мөмкинлекләрегез бар. Сез максатчан, тырыш кеше. Бүгенге истәлекле юбилей көнгә сезгә нык сәламәтлек һәм бәхетле гомер, күңел тынычлыгы телисе килә. Якыннарыгыз һәм дусларыгыз сөендереп һәр вакыт бүгендәгедәй киң күңелле, ачык йөзле булып калыгыз. Гомер юллары кайгысыз, бәрәкәт булсын. Шатлык, куанычлар сезгә һәр вакыт юлдаш булсын. Bu sözlerini Резеда Киямовна bu municipal исполком җитәкчесе әйтте. Хәзер инде миңа повезло, мин Резеда Киямовнаның племяннигы. Хәзер племянник буларак әйтәсе килә. Тәти апа, без анарга тәти апа дип йөрибез. Тәти апа, чын күңелемдән тәбриклибез юбилеең белән. Без синең белән бик горурланабыз. Чөнки гади авыл кызы буларак Казанга килеп, шушындый лайыклы булганга Америка татарларына тәмле пәрәмәч барып пешереп йөрүеңә, анда гына түгел, әле авылларга кайтып, авыл көннәрен ясап, йортларны карап, былтыр беркем дә тормаган йортка реконструкция ясады, мә дигән бер яңа йорт ясады. Менә бу синең эшләрең, изге эшләр безгә бөтенебезгә үрнәк, һәрберегезгә обращаться иткәндә нигезләрегезне онытмагыз, һәрберебезгә Ходай төрле возможностьлар биргән, кайтып печәнен булса да, забурын булса да буягыз, нигезләрегезне онытмагыз. Сез аны бу эшне дә бишлегә эшлисез, Тәти апа. Рәхмәт бик зур, чын күңелдән котлыйм сине. Рәфис улы Камәрдинов. Туған авылың урамын қабат-қабат урадың. Баш ішіңді қыш сайрады, бәхетіңе юрадың. Туған жерім, өскен жерім, ғалигене бір ауыл, ғали болса да яз жеткен, гүлі бақшасы бола ол. Туған алып орамын, қабат-қабат орадың, баш ұшында қыш сайрады, бәхетіме юрадың. Şında kış sayradı, bәхетіме юрадым. Yurtları яңа болса да, минем авылым бұрынғы, ұнытма туған авылым, яуда қалған ұлыңны. Туған авылым
Bu matur çiçekler kabatanda sizin için. Oh, mında çiçekler. Rüstem Efendi'deki çiçekler, bu kadar da matur çiçekler. Bu tuğan yaktan kelgen dostlardır indi. Edegiz buluşuk biz sizge. Bu katlı çiçeklerge kuşe buluğu için Rizide bulup tuvarga kirek şul dünyaga. Rizide hanım. Rizide kıyam kızı Hüseyinova. Bu rayonunun Bulnistan avlunda tuğup üsken. Eydeniz eli bir gelip bizden. Şu şımatur güzel hanım bilen avul uğranlarına eğlenimizi. Biz de bir tane şulay avul balaları. Avul balası. Rizide. Biz senin bilen ike oturgan şağında, bәхет turunda sileşkende, dostum, sen bәхетлеме деген сұрауыма көп вақытта да, мен бәхетлі деп жауап берген атасың. Бәхет. Юғиса көп те керек ме бит? Сиңа ішіңде де һәр вақытта да қызметтәшләреңнен әле хәтерлейм сұрағаннарын. Резиде, сен бізге ішке қайтқаш, сенің pişirgen rızıkların bizning hizmetimizge tağı da tem yem alıp geldiler. Hatta sen pişirgen, yeşkine kız pişirgen temli tımlılar, onlar bir kaşanda satı kişilerinde katıp yatmıyorlar. Göresin mi? Halk senin pişirgeninin nişi yarata deyip eyteler idi hizmetteşlerin. Kaybereler sırıydı. Rezide, eytele. Bulay temni pişirüğünün sırrı nersede? Sen kadigine eytip eytirge yarattın. Minim temli pişirüğümün sırrı. Her bir on bir tügüne min bismillamni aytib, dunyoga elga kinga tinchlik tilab, her bir kishiga baxit tilab pishiran. Mana shunga degan eding. Ham, aya. Chunki ul her bir on bir tügünde sen o'sgan bosulardagi boshaqlar jirisingan. Abid Ulistan avli sizning bosu bilan yanaşa. Kapkadan çıkarsın da, suleka karasan, gürlep, basıda başaklar jer sızalar. Olarga turgaylar mına kuşula. Hem sen şuşu başaklar jerin, turgaylar mına köngüleğe singdiresin. Hatırlıysin miken? Sen kişkine şağında ok, etiyin kıyamabı indul bizim. Bulistan avlunun tügel rayonumuzun da bek avruyla şahısıydı. İşlikli kişiydi ul yıllarda ok. Şuna göre sizge iş bilen kilüşü konaklarda köp bulgandır. Konaklar kilgen tabında eniyin ene şuşu temli tirip pişirgen rizikleri bilen konaklarını silasalar, eğindi kıyam abi köp şağında min şartına, şarşa ortuna gına kaşıp turgan kişkine kışağın şakırı bala. Kızım, Rezide, gel hele kızım gel. Gel hele kızım, eydeli konaklar qabilar qapalarga bir jırlap көрсетелі de өзінің 5 yaşlık 6 yaşlık kişkine kışığına. Eğindi, miş yanında basıp turgan kişkine Rezide, kulmek iteklerin biterlep, kollarına biterli, ekrinigine jır suza. Kişkine şaktan o yaratkan jırın, ey dim. Eydegiz bize bir gelem şırlayık. Jilefer dim dim, jiler ise dim dim, nik jilefer dim, bu jildim, sizin kebek dim dim, yakın dostlar dim dim, ilde tüger, ilde Kızlar! Kızlar mısın? Bilesin mi? Rezide. Ene şuşu kişkinegine kız, ekrengine buyga jideytkenimşe. Olar avul yaşları birgeleşip, şehir ise, narat ise ankıp durgan taktalar üstüne oturup,
киш утыралар, бергә серләшәләр. Кызлар җырлашып утырсалар, авыл башыннан гармон тартып егетләр килә. Бүген дә егетләр килгән. Кызлар! Егетләр килгән. Әйдә ялындырыйк әле кызлар, ялындырыйк. Hem biyimiz eydi dostlar şulay bir. Şiyelikte şiye pişer, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine para, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. Hirinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. Şiyelikte kıyaş düşen, sibi balık nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sen varım. Hirinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. Hirinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. Şiyelikte rahat bizge, şiyelikte kuvamdı. Kızıl şiyelerini sanıp, biz bir gelip yuvandık. İrinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. İrinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. İrinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. İrinler şiye gibi, balık kaptaklığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. Senin aşağı şandın bir, mehtabet saflığından. Винаристил егет. Винаристил егет. Рәхмәт, Винарис, рәхмәт. Шын мәгънәсендә әнә шулай капка төпләрендә кич утырганнар. Авыл урамнары алар һәр вакытта да һәрберебезнең дә күңел түрендәдер. Кыз Резидә гаиләнең яраткан баласы булды. Абыйлары, сеңелләре белән горурлансалар, сеңелләре, яраткан апалары исә һәр вакытта да чәчләренә тарап, матур тасмалар белән үреп, сеңелем дип иркәлиләр иде. Алар шын мәгънәсендә бер йодрык булып яшәгән, бик күпләрнең хөрмәтен казанган кыям балалары, кыям кызлары, кыям уллары. Һәм алар бүген үзләре дә бу залны тутырып утыралар. Бүгенгесе көндә без авылларга кайтсак, кайчагында бикле ишек каршыла. Ине капканы ачып кирим дисәң, алабуда кычыткан баса. Кычыткан куллардан талый. Кайтмыйсыз, балалар. Кайтмыйсыз ди. Ә менә, Резидә үскәнлегезгә кайтсаң, хәтта кыш көне кайтсаң да,
Әйтерсең лә табигать үзе сукмагын салган да аларны каршала. Ник димәктән, алар һәр вакыт туган нигезләренә, туган авылларына җыелалар. Быел алар кабаттан үзләренең үй йортларын яңарттылар һәм һәрбер күңелле мизгелләрдә Коръән ашлары белән матур чараларда бергәләп җыелышырга яраталар. Бүген дә мин Камалетдиновлар гаиләсенә зур сәлам әйтеп, хөрмәтле нәсел алдында баш иеп, мин бу нәселнең тагын бер кызын чакырам. Резидә ханымның сеңелесе, ягъни бер туган энесе, Батыршаның кызы Айгөл Камалетдинова сәхнәдә. Каршы алыгыз. Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачы, әйдәгез әле бергәләшеп җырлап бималыйк әле. Камалетдиновлар. Айгөл Камалетдинова. Рәхмәт бизем. Айгөл. Резидәнең яшьлеге һәм бүгенгесе. Ник димәктән еллар Резидәгә бары тик матур хатирәләрне генә яңарта. Хатирәләр димәктән мин дә Резидәнең бер хатирәсен укыйм әле. Истәлек дәфтәре кулыма эләкте. Буа, дружба ресторанында эшләй биргән вакытлар. Кызга Казанга командировкага барырга юллама бирделәр. Резидә, иртәгә Казанга барырга кирәк. Эштән арып кайткан кыз йокларга ятты. Ай нурында матур уйларга батты. Ай кызы булсаң иде дә, шушы ай нурыннан төшеп, үзеңнең сөйгәнеңнең тәрәзәсеннән карап торсаң иде, ул ни эшли икән дип. Әнә шулай иркәләнеп яткан кыз талган гына йокыга китте. Һәм төш күрде.
имештер. Тишінде бұлайрақ болды. Тиш. Сәлем, матур қыз. Сәлем. Ә сен кім? Мен Бәхет. Бәхет? Әйе, Бәхет. Мен сені қайдадыр көргенім бар шекілі. Біздің юллар кесешіп тұрды, матур қыз. Тоқта. Есіме түше башлады. Біз бит сенің білен кішкіне шақта қашышлы ойнаған едік. Әйе. Мен андаттырдым. Сен бит шунда сені өзіңні іздейлер дедің. Бүгін мен сені ізлеп өзім келдім. Мені? Әйе, сен үскенсің. Тағы да шеберленгенсің. Білесің бі? Әйде, кішкіне шақтағы қашышлы ойынын дайвам етеміз. Әйде. Тек бұл юлы сен қуасың мені. Ярар, әйде өнейбіз. Әйде алайса тұт мені. Эй, матур қыз. Әйбірлерім қалды біз, матур қыз. Керек бите. Тішнің шул қалыде тәмлі тішінде вақытында уянып кетірге. Ерте білен пойызға сыңа қалмайым дейіп, шалтырарға қойған сағаты қызының йықысын білді. Резиде яңадан юрғанын тарта түшті де, бірезгіне йықлап таға шушы тішінің давамын көріп бітіресейді. Ләкин, түш көріп ятырғамысың, пойызға ілгерге керек бет. Ертеңгі бұрындық пойызына шабырға керек, вокзалға. Қыз секіріп тұрды да, вокзалға егірді. Бұрындық пойызы. Қызыл пойыз рельстарда. Қыздың асыңа қалмадым. Сіздің yanınızға отырға ярымышы бәр қыз? Отырығыз? Азғына қалды. Секіріп қалдым вагонға. Сіздің yanға отырғаш, сіздің білән танышасы келіп кетті әлі. Исемегіз нешек? Мен Фаяз болам. Сұқсу ауыл егеті. Сұқсуды? Әйе, бұйдақ үйленмеген. Әмин Резиде. Вольнестан қызы. Вольнестаннан. Қая сәфәрге шықтығыз? Қазанға командировкаға барышым. Әмин Асиновыға барам. Мені юрлама бойынша шында жіберділер. Мол врашы мен. Фаяз білен Резиденің танышуы нәқшында болды. Қазан юлы. Қызыл пайыз. Ayınlar ay ağ iken, suyu bilen kılışak iken, Qayınlardan yakıtı мұңы тама. Qayınlar ay ağ iken, suyu bilen kılışak iken, Qayınlardan yakıtı мұңы tama.
şalar yaralar Yok bederim yok bit seni gene Kavuşalar barlar Kavuşalar yaralar Yok bederim yok bit seni gene Бәхетіні ұзып кетерме Бізге бәхет бөле кетерме Қайыннардан сұра қайыннан Бәхетіні узып китерме, бізге бәхет бүләк итерме, қайыннардан сыра қайыннан. Көңілімнің көрген Яулай алмас бірген Исімлерің қайып yazылған Көңілімнің көрген Яулай алмас бірген Исімлерің қайып yazылған Исімлерің қайып yazılған Резида Хусейнова, Рустам Асаев. Бекзі рахмет. Bu bit бәхетіні, ізде бәхетіңні. Йоклама, егет, йоклама. Резида белән Фәязның поезда танышуы әнә шулай матур мәхәббәт белән дәвам итте. Bu bit бәхетіні. Хөрмәтле Резида ханым, менә татар ханымнарының булганы, уңганы, менә затлы ханымнары, менә шундый була инде Резида ханым. Бүген беренче тапкыр кыз озатырга барган кебек хис иттем, дулкынландым шул кадәрлек, әйме? Һәм шул кадәр чәчәгөләмәләр белән киттеләр. Шулай чәчәгөләмәсе кебек тормышыгыз һәр вакыт матур булсын. Һәр вакыт яныгызда шундый яраткан тамашачылар, туганнар, дуслар сезне һәр вакытта шулай куандырып торсыннар. Һәм яныгызда һәр вакыт шундый егетләр булсын, яме, Резида ханым. Бик зур рәхмәт. Исән-имин булып шулай киләчәктә дә матур-матур концертларда очрашырга Ходай насыйп итсен. Һәм инде Резида ханым, сезнең якташыгыз, безнең яраткан композиторыбыз Фирзаравой Мортазин иҗат иткән Рузилә Гатауллин сүзләренә өр-яңа җыр, бу инде фәлсәфи җыр. Гомерне бүген яшәргә кирәк, һәм дә гомер ике килми дигән киләсе җырымны сезгә җырлап күрсәтәсем килә. Гомер ике килми, беребез дә белми. Кайчан үзеләсен гомерене Ул бит мизгел генә
яшиға дегені бүгінгінің біліп қадірін іріленіп ерме сынға қала күрме қадірлерге ғазиз кішіңені бүгін ярат сағышларың тара бүгін берсін барлық жылыңа уфтанмай шағына зарланмай шағына яшигәлі мезгіл ғұмырыны өкінмәслік болсын яқты нұрың қалсын нұрға көмсін әрбір күніңні іріленіп ерме сынға қала күрме қадірлерге ғазиз кішіңні бүгін ярат сағышларың қара бүгін берсін барлық жылыңа кімге күпмі ғұмыр берелігі бүгін яша ертегісі күнді нелер болашағын кім білген іріленіп ерме сынға қала күрме қадірлерге ғазиз кішіңні бүгін ярат сағышларың тара бүгін берсін барлық жылыңа бүгін ярат сағышларың тара бүгін берсін барлық жылыңа бүгін берсін барлық жылыңа бүгін ярат Татарстанның атказаған артисті Рүстем Асаев. Бек зор рахмет. Бақытлы болыңыз. Рүстем Асаев. Фәяз белән Резидәнең поездағы танышуы, дуслығы, әнә шулай әкрен генә мәхәббәткә алып килде. Мәхәббәт. Мәхәббәт. Резидәкәй, матурым, ақыллым, шық миңа кеуге. Сен бит минем бәхеттем. Бәхетің? Әйе, сен ризамы? Риза жаным, риза Фаязым. Һәм син дә минем бәхетем булырсың. Шулай бит? Біз синең белән бәхетле булачакбыз. Biz бәхетле булабыз. Ярат дибим. Үзең теләп ярат. Үзең белеп ярат син мине. Синең назларыңа сусап, сагынып, көтүп алдым. Жаным, мин сине.
Gözlerime para sildim. Minik bu canım diyor. Yarat minim delip yara. Üzün delip yarat silminin. Senin nazarına susap salın. Gül bağım canım Зур рәхмәт. Шуннан да Фәяз белән Резидә әнә шулай июль айында вәгъдәләр бирештеләр. Июль айында биргән вәгъдәләр август айында матур туйлар белән дәвам итте. Беләсезме? Туйларында мин дә булдым. Тойганчы җырладым, армадым, биедем, тоймадым. Эх, күңелле дә булды да соң аларның туйлары. Чөнки ул Фәяз белән Резидә туйды. Җырдан, биюдән табын тик тормады. Нәк бүгенгәчә.
Qozon biyu ансамблі.